إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فهو المهتد ومن يضلله فلن تجد له وليا مرشدا وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه ومن اتبعه. Жер һәм күкләрне юктан бар кылып, безне шушы җиргә урнаштырып, бүтән тирә-юнне безгә хезмәткә тапшырган бөек Раббыбыз, бердән бер хак илаһыбыз булган Аллаһ Тәгаләгә мең шөкерләребез, мактау ва улуглауларыбыз булсын. Җирләргә дә, күкләргә дә Аллаһының рәхмәте булып килгән. Безгә шушы хак, күркәм динебезне өйрәткән һәм безнең өчен иң хәерле үрнәк булган сөйкле пәйгамбәребезгә күңел түрләребездән чыккан дугаларыбыз Аллаһының сәламе һәм салаваты булсын. Шулай ук Аллаһның сәламе, рәхмәте һәм бәрәкәте шушы сөйкле пәйгамбәребезнең янында булган, аның бөек сахабаларына, аның хәләл җефетләренә, балаларына, аның гаиләсенә һәм аның юлын, аның сөннәтен кабул итеп дәвам итүче һәм дәвам итәчәк барча мөмин һәм мөминәләргә дә Аллаһның сәламе һәм салаватлары булса иде. Азиз кардәшләрем, һәр берегезне тақвалыкка чакырам. Аллаһның әмерләрен үтәгез. Фарызларны тәртипкә китерегез. Аллаһның харамнарыннан ерак булыгыз. Аллаһ Тәгалә Куръани Кәримдә бик күп аятларда безгә, һәр беребезгә мөрәҗәгать итеп, тақва булыгыз. Ягъни минем әмерләремне үтәп, минем харамнарымнан тыелыгыз дип кисәтте һәм исебезгә төшереп тора. Я айюһаллазина аману тақуллаһа хаққа туқатих. Әй иман китергән бәндәләр, Аллаһы Тәгаләгә тиешле дәрәҗәдә тақва булыгыз. Ва ла тамутунна илля ва антум муслимун. Һәм мөселман булмаган хәлдә, үзегезнең мөселманлыгыгызны төзәтмәгән хәлдә Аллаһ хузурына кайтудан сакланыгыз диде. Бүген 30-ы, әлбәттә, Татарстанда яшәүче һәр беребез дә беләбез, инде ничә еллар ул җирлегебездә республика көне дип игълан ителә. Динебез әлбәттә безне бүген ниндидер гает дип танырга, шушы республика көненең аерым ниндидер гыйбадәте бар икән, бу көнне ураза тотсаң яки тотмасаң дигән нәрсәләргә керми. Ләкин бу безнең тарихыбыз һәм безнең өчен, без яшәгән җир өчен зур вакыйгалар белән бәйле көн. Шуңа күрә бу көннәрне без шушы яшәгән туган җиребез турында сөйләшәбез. Аллаһ Тәгаләгә безне шушы җирдә, шушы урында бу дөньяга китергәне өчен шөкер итәбез. Һәм әлбәттә, бер Аллаһка кол булып, бер Аллаһка гыйбадәт кылып яши алу мөмкинлеге өчен Аллаһка хәмд сәнәләр әйтәбез. Монда утырган күбебез шушы илдә, шушы җирдә тудык, шушы җирдә үстек, укырга, язарга өйрәндек. Әлхәмдүлилләh, шушы җирдә кәсеп кылабыз. Үзебезнең хәләл ризыгыбызны эзлибез, табабыз. Һәм шушы җирдә Аллаһыга сәҗдә кылабыз, Аллаһка гыйбадәт кылабыз. Һич шиксез, безгә шушы мөмкинлекләрне Аллаһы Тәгалә шушы җир аша биргән икән, без бу җиргә бурычлыбыз. Без бу җиргә бурычлыбыз һәм шушы яшәгән җирлегебез тагын да имин булсын өчен, тагын да хәерле булсын өчен, тагын да түзек булсын өчен
Без барыбыз да, бигрәк тә беренче чиратта иман ияләре, иман әһелләре гадел булырга тиеш. Изгелек алды икән, изгелек белән түләргә тиеш. Шуңа күрә без шушы җиребезнең киләчәге өчен хезмәт кылырга тиешбез. Аллаһ Тәгалә Рахман сүрәсенең 60-нчы аятында әйтә: "Хәл җәзаул ихсани илләл ихсан" ди. Яхшылыкка ди, яхшылыктан башка нәрсә белән түләп буламы ди? Әгәр дә сиңа күршең, якының, туганың яки бөтенләй таныш булмаган бер кеше килеп бер изгелек кылса, син Аллаһы Тәгалә биргән иман белән, фитри иман, табигый иман белән, син дә аңа яхшылык белән кайтарасың. Яхшылык белән кайтарырга телисең, кай вакыт яхшы сүзеңне әйтеп, изге догаңны кылып булса да китәсең. Бу табигый нәрсә. Шуңа күрә шушы җир, шушы ил өйрәткән икән сине укырга, язарга, өйрәткән икән сине эшләргә, хезмәт итәргә, акча санарга. Әлбәттә син шушы җирлеккә рәхмәтле һәм яхшылыкка яхшылык белән кайтарырга тиешсең. Һәм әлбәттә без үзебезгә кирәген алып, аннарысын мин бу җиргә, бу илгә, бу дәүләткә бер нәрсә дә тиеш түгел дип яшәү бу зулымлык. Чөнки үзеңә кирәкне аласың, үзеңнең хакларыңны алырга телисең, илнең, җирнең хакын бирергә теләмисең. Бу зулымлык. Һәм җир өстендә иминлек, бәрәкәт булсын өчен, һәм шушы булган бәрәкәтне саклау өчен иң беренче шушы нәрсәнең нигъмәт икәнен танырга кирәк. Синең кулыңда булган бәрәкәтне, нигъмәтне күрә белергә, өйрәнергә кирәк. Шөкер итәргә кирәк. Чөнки кайсы гына илдә, кайсы гына җирдә, нинди генә гасырда, заманда яшәсәң дә, Аллаһның куйган яшәү кагыйдәсе, закон жизни ул үзгәрми. Аллаһ нәрсә диде? "Вәлә ин шәкәртум ла азиданнакум" диде. Әгәр дә сез шөкер итә белсәгез, нәрсә ул шөкер итү? Ул булганны күрә белү. Ул шушы күрә белеп, танып, шөкерле булу, рәхмәтле була белү. Уметь благодарить дибез. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Әгәр дә шөкер итсәгез, ла азиданнакум ди. Һич шиксез мин сезгә тагын да арттырып бирәм диде. Сездә булган нигъмәтләр, шушы нигъмәтләргә шөкер итәргә өйрәнсәгез, мин сезгә тагын да арттырып бирәм диде. Бу Ибраһим сүрәсе 7-нче аят. Һәм аятның ахырында безне кисәтеп тә куйды Аллаһ Тәгалә. Нәрсә дип? "Вәлә ин кафартум" Әгәр инде шөкер итә белмәсәгез, Коръәндә рәхмәтле булу шөкер дип атала, рәхмәтсез булу күфр дип атала. Күфрлек. Ни өчен күфрлек? Чөнки кафир кеше булган Аллаһны танымый, булган кыямәтне танымый, хакыйкатьне бар, ләкин танымый, юк ди. Менә бу күфрлек. Ни өчен рәхмәтсезлек, неблагодарность Коръәндә дә, хадисләрдә дә күфрлек дип килә? Чөнки рәхмәтсез кеше булган нигъмәтне күрми, булган нигъмәтне танымый һәм моңа рәхмәт әйтми. Шуңа күрә Аллаһ, шөкер итсәгез, арттырып бирәм диде. Күфрлек кылсагыз, фа инна азаби лашадид, белегез, минем газабым бик каты булыр диде. Минем газабым бик каты булыр диде. Шуңа күрә мизгел ишендә булган нигъмәт әйләнергә мөмкин хәсрәткә. Моллык әйләнергә мөмкин мөхтаҗлык, фақирлеккә. Күңел тынычлыгы әйләнергә мөмкин күңел хәтерлегенә, күңел шомлыгына. Шуңа күрә Аллаһка иң беренче шөкер итәргә кирәк. Менә бу шөкер итү, җәмәгать, муллыкта яшәгән җәмгыятьнең шире. Бу бәләсе бу, шөкер итә белмәү. Бүгенге көндә әгәр дә интернетта
ашып карасаң, кешеләрнең язган язуларын, берәр төрле статья чыгып, менә республикада шундый хәл булды, менә шундый зур җиңү булды, шундый зур эшләр эшләдек дигәч, астына комментарийларга кирип карасаң, рәхмәт әйтәсе урында нәрсә? Рәхмәт әйтәсе урында күфер сүзләр яудыралар. Менә моны дөрес эшләмәгәнсез, бысы былай эшләгән, башка җиргә акчаны тота алмый идегез моны. Нәрсә генә эшләсә дә, халык барыбер зарлана да зарлана. Әйе җәмәгать. Һәм зарлана кемнәр? Тамагы тук булган сайын, өсте бөтен булган сайын, акчасы күп булган сайын зарлана. Чөнки ул профессиональ зарлана. Әби бабайлар түгел күп вакытта, чөнки алар теге тормышны күргәннәр. Безнең әби 82 яшь икән ул вакытта әйтә иде, улым ди, мин гомеремдә уйламадым ди, тормыш монда яхшы була икән дип ди. Ул нинди күрде инде тормышны? Диңгез янында булмады, әллә кайларда сәфәр кылмады, әллә нинди зиннәтле сарайларда яшәмәде, кичкенә генә өендә 80ннән соң инде пенсиясын да арттырдылар. Шуңа күрә ул әйтә иде, улым ди, минем күз алдыма да китер алмадым, дөньядагы тормыш шундый матур була икән ди. Шуңа күрә все познается в сравнении ди. Әлхәмдүлилләһ җәмәгать, бүгенге көндә без начар яшәмибез. Бүгенге көндә без начар ашамыйбыз, начар киенмибез, начар атларда йөрмибез. Әлхәмдүлилләһ. Шуңа күрә Аллаһка шөкер итик. Һәм зар кылучылар шунсы күңелне тырный. Бигрәк тә без дин әһелләрен. Кемнәр зарлана, алар бозалар әдәп кагыйдәсен генә түгел, чөнки исламда да зарлану бар. Халифәләр килгәч тә зарланганнар, ләкин зарлануның үз әдәбе бар. Монда әдәп турында сүз бармый. Хәтта гаделлек кагыйдәләре дә бозыла. Күп зарлануда гаделлек юк. Каяндыр ишеткән, каяндыр күргән дә тотына шуны язырга бөтен дөньяга. Калган бөтенесе шуңа шана. Кара бу фәлән, бу төгән икән. Кара бу фәлән, бу төгән икән. Кара монысын кулга алганнар, гомер буе урлаган инде, шуңа шулай булган ул. Менә шулай иттереп, күп вакытта кеше белмей, тикшермей кирип китә һәм гаделсезлеккә шума. Арттыралар. Булганын күрә белмиләр. Алдыйлар, хәтта җәмәгать. Менә шушы минбәрдә басып күптән түгел үзебезнең мәчетнең ишек алдында территориясында иншалла шушы халык өчен мәйтханә төзибез дип игълан биргән идем. 30га якын жалобы китте. Һәм жалобыда күңел нәрсәгә әрни җәмәгать. Хәзрәт бит үзенә личный магазин ачмый, аның өчен әрнемим. Халык өчен ул, ләкин бүген мин монда имам, икенче көнне икенче имам, ул халыкка, менә шушы халыкның үлгән әтиләрен, әниләрен пятизвездочный отель кебек матур җирдә без аларны юып озатачакбыз дип без халыкка хезмәт итәсебез килә. Жалоб яза. Ләкин ачу аңа килми. Ачу килә нәрсәгә? Алдап язалар. Безнең ишек алдыбызда менә салачаклар диләр. Кемнең ишек алдына кирдек без? Кая? Кая кирдек без? Без кемнең ишек алдындаса, без бит ахмаклар түгел. Һәм шул жалобаларны укып утыручы администрация раисыда да ахмаклар утырмый бит. Мэрияда да ахмаклар утырмый бит. Алар бит беләләр нәрсә ул закон. Һәм бүген без рөхсәтләрне алабыз үзебезнең мәчетнең территориясында. Ләкин менә шунда дагын җәмәгать ялган бара. Нә бу шөкерсезлекнең бер афаты бу. Ялган белән зарланабыз. Һәм әлбәттә җәмәгать киттек шөкергә. Иң беренче шөкер иннал хамдалиллаһи дип әйтәбез. Дөрестлектә бөтен мактау, бөтен зурлау Аллаһка дибез. Иң беренче без шушы тормышыбыз өчен Раббыбыз Аллаһка шөкер итәргә тиешбез. Ва ма бикум мин ни'ма фамин Аллаһ. Аллаһ Тәгалә нәрсә ди? Сездә нинди генә ниғмәт булмасын, ул сезнең иртә белән исән имин уянуыгызмы, кырыгызда хәләл җифетегез булумы, балаларыгыз исән сау булумы, рәхәтләнеп атыңа атланып, эшеңә чыгып хәләл ризык табуыңмы, күрә торган күзең, кылагың, сөйли торган телең, аягың, кулың
һәр бер нәрсә Аллаһның нигъмәте. Кояш булу, илә намазында рәхәтләнеп, җәмәгатькә килеп, җәмәгат белән намаз укуың, кич белән мәдрәсәгә баруың, каядыр хәләл кафега барып, гаиләң белән, дусларың белән рәхәтләнеп утыра алуың, сугыш афәте булмау, хәсрәт булмау, иминлек, булар бөтенесе дә Аллаһның нигъмәте. Шуңа күрә Аллаһ нәрсә ди? Нинди генә сездә нигъмәт булмасын, фәминаллаһ. Бөтенесе Аллаһтан ди. Аллаһтан ди. Шуңа күрә җәмәгать, Аллаһ биргән телләребез рәхмәтсезлек белән түгел, шөкерлек белән мәшгуль булсын. Аллаһка шөкер итик. Никадәр Аллаһка күбрәк шөкер итсәк, Аллаһ безгә арттырып бирер. Ислам дине гаделлек дине. Шуңа күрә динебез Аллаһның хакын гына түгел, Аллаһның мәхлукларының хакын да зурлый. Һәм Аллаһ Тәгалә галимнәребез нәрсә ди? Һәр беребезгә насип кылган ризыгыбызны яза. Һәм ул ризык, безнең насибыбыз, безгә ниндидер юл аша килә. Чөнки ул ризыкка безгә барып җитәргә кирәк. Менә шушы юлга Аллаһ Тәгалә шушы ризыкны китерүчеләрне куя. Китерүчеләрне куя. Мәсәлән, синең табыныңда ризык бар икән, ул ризык һавадан төшмәде, манна небесный булып. Ул килде ниндидер юллар аша. Кемдер хәләл акчасы белән аны кибеттән сатып алды. Кемдер аны өйгә алып кайтты. Өйдә хатының шул ярмаңны шулпага салып, сиңа аш итеп каршыңа куйды. Менә шуңа күрә галимнәр нәрсә диләр? Сиңа насип булган ризык, сиңа килгәндә нинди юллар аша үтә, кемнәр аша үтә, шуларга да рәхмәтле булырга кирәк дип әйтә. Әйе, әл-мун'им хуа Аллаһ. Нигъмәт бирүче Аллаһ. Синең табыныңда кич белән бүген кайтасың, арып талып, эшләп, синең табыныңда торачак аш, ризык, ул Аллаһныкы. Ләкин сиңа язылган ризык хәзер килде, мәсәлән, хатыныңның хезмәте аша. Хатының итне җибетеп кайнатты, тузын салды, бәрәңгесен, кишерен салды, морозильниктан ит алып, ялап утырып булмый бит, миңа шул насип булган дип. Менә шуңа күрә хатыныңа рәхмәт әйтүең, бу Аллаһка рәхмәт әйтү була диде галимнәр. Ир, әти, шушы ризыкны табып, маңгай тире белән семьяга алып кайткан икән, семьяның, балаларның, хатынның әтигә рәхмәтле булулары Аллаһка рәхмәтле була. Шуңа күрә динебез нәрсә ди? Сиңа иң күп изгелек кылган кешенең шуның каршында син күбрәк рәхмәтле булырга тиеш ди. Һәм шуңа күрә Аллаһтан беренче урынга кемне куя? Пәйгамбәрләрне куя. Ни өчен пәйгамбәребезнең хакы Аллаһыдан кала иң зур хак. Пәйгамбәрне яратмаган үзенә карый күбрәк, баласына карый күбрәк, хәтта чын мөэмин була алмый. Чөнки һәр беребезнең бәхете өчен, һәр беребезнең җәннәте өчен иң күп биргән кеше ул сөекле пәйгамбәребез булды. Шуңа күрә пәйгамбәребезне без бөтен кешедән артык яратабыз. Аннары соң Аллаһ Тәгалә куйды кемнәрне? Әтиәниләребезне куйды. Шуңа күрә гомерне бирүче Аллаһ, жан бирүче Аллаһ, жанны алучы Аллаһ. Ләкин бала әнисенә килеп әйтә аламы? Син мине тудырмадың, мине Аллаһ яратты дип. Әйе, Аллаһ яратты, ләкин Коръәндә Аллаһ нәрсә диде? Нахну халакнакум фи бутуни инна халакнакум фи бутуни уммахатикум ди. Мы создали вас в утробах ваших матерей ди. Мин сезне яраттым, юктан бар кылдым, әниләрегезнең карыннарында ди. Икенче аятта әниләрегез шул кадәр интекте ди. Шул кадәр хәсрәтләнде ди, сезне карыннарында күтәреп йөргәндә ди. Әле өстәп әйтә, шундый хәсрәтләнеп, авыртынып, сызланып сезне тудырды ди. Аллаһ сөйли моны безгә. Һәм шуңа күрә аятның ахырында нәрсә ди? Әнишкурли вали валидейк ди. Будь благодарен мне ди и твоим родителям ди. Ва илайял масир, һәм син миңа кайтачаксың ди. Аллаһ миңа гына шөкер итегез дими. Шөкер итегез миңа ди, һәм шөкер итегез әти, әнигезгә ди.
Һәм шуңа күрә дә пәйгамбәребез нәрсә диде? Аллаһның ризалыгы әти-әнинең ризалыгы белән килер ди. Синең проблема әтиең белән, син әтиең белән хәл итмисең, килеп сәҗдә кыласың, Аллаһ белән хәл итмәкче буласың. Аллаһ сиңа нәрсә ди? Барып әтиең белән хәл ит ди. Әтиең кичерсә, мин дә кичерәм ди. Әтиең кичермәй икән, юк ди. Шуңа күрә нәрсә ди? Бәндә белән бәндә хәл итсен ди. Әти-әниең белән килә ди. Аларның ризалыгыннан соң минем ризалыгым килер ди. Шуңа күрә ата-ана. Луқман сүрәсе 14-нче аят. Анишкурли ва ли валидейк, рәхмәтле бул миңа һәм рәхмәтле бул әти-әниеңә. Устазлар, галимнәр, узган хутбәләрнең берсендә шушы галимнәрнең хакы турында сөйләштек. Сиңа җәннәт юлын күрсәтүче. Нәрсә ул халал, нәрсә ул харам? Монда кирмә, монда Аллаһның ачуы, монда Аллаһның ләгънәте булачак дип кисәтүчеләр. Монда Аллаһның ризалыгы, монда Аллаһның бәрәкәте дип безне чакыручылар. Кемнәр алар? Устазлар, галимнәр. Шуңа күрә аларның хакы бик зур. Һәм әлбәттә җәмәгать, әгәр Аллаһ, бу шулай ук Аллаһ куйган кагыйдә, тормыш кагыйдәсе. Әгәр дә Аллаһ бер халыкның, бер милләтнең күтәрелүен теләсә, Аллаһ Тәгалә ул милләткә хәерле җитәкчеләр бирә. Әгәр дә Аллаһ ниндидер сәбәп белән, Аллаһ гадел, залим түгел, кайсыдыр милләтне, кайсыдыр дәүләтне Аллаһ Тәгалә юкка чыгарырга теләсә, аның башына җүнсез җитәкче куя. Җавапсыз җитәксез куя. Ахмак җитәкче куя. Һәм шушы җитәкченең кулы белән Аллаһ бу халыкны бетерә. Менә шуңа күрә, мөхтәрәм җәмәгать, безнең менә шушындый имин хәерле тормышта яшәүебезнең дә бер сәбәпчеләре, алар безнең җитәкчеләребез. Алар безнең җитәкчеләребез. Чөнки йөрибез, күп регионнарда булабыз. Күп республикаларда булабыз. Чагыштырабыз. Андагы имамнар, мөселманнар, хәзрәтләр белән аралашабыз. Әлхәмдүлилләh, күбесе үрнәк буларак безнең Татарстаныбызга карап торалар. Һәм Аллаһ Тәгалә соңгы ничә дистә елда безгә биргән җитәкчеләр шушы республика өчен кайгырган. Шушы республикадагы байлыклар өчен кайгырган. Һәм бүгенге көндә дә халкыбызны кайгырту бу да Аллаһның нигъмәте. Һәм без үзебезнең дуаларыбызда Аллаһка шөкер иткәндә, Пәйгамбәребезгә салават әйткәндә, әти-әниләребез өчен дуа кылганда, үзебезнең гаилә, балаларыбыз өчен дуа кылганда, шушы имин җирдә яшәүебезгә сәбәпче булган җитәкчеләребезгә дә дуа кылырга тиешбез. Бу безнең бурычыбыз. Хәл җазаул ихсан илля ихсан. Изгелек өчен изгелектән башка нәрсә түләп булырмы ди? Шуңа күрә бүгенге көндә һәр заманның үз сынаулары бар. Бүгенге көндә Америка, Европа илләре бөтенесе безгә каршы чыкканда, сәүдә, иктисад ягыннан төрле шикләүләр куйганда, бүгенге көндә шушы җиребездә карагыз, юллар салына. Мәктәпләр төзелә, бакчалар ачыла. Әлхәмдүлилләh, кеше хезмәт итә. Бүген кеше зарлана, акча юк дип. Акча бирүче җитәкчеләр әйтәләр, эшләргә кеше юк диләр. Кайсысына ышаныргасың? Бысы әйтә, акча юк ди. Тегесе әйтә, акча түлим ди. Кая кибрәрегез, килегез инде ди. Килегез инде ди. Шаллыда үзебезнең сакаллы мөселман егетләребез, бизнесменнар әйтә, эшкә кеше алабыз ди. Фәлән кадәр акча куеп. Фәлән кадәр акча куеп. Эшче әйтә ди, миңа таксида җибәр әле ди. Наши люди в булочную на такси не ходят дигән искә төшә. На работу на такси бар йөрисе килә. Трамвай белән утырасы килми, не мой уровень. Шуңа күрә җәмәгать, әлхәмдүлилләh, проблемаларыбыз булса да, шатланыр әйберләребез дә бар. Эшләгән кеше мич башыннан төшә икән, ялкаулыгын җиңә икән, анда хөкүмәт сүгеп, җитәкче сүгеп утырганчы барып эшли икән, акчасын таба. Бүген мөмкинлек бар. Үзебезнең арабызда монда бик күп җитәкчеләр бар. Бик күпләр әйтәләр, эшләргә кая, юкмы кеше дип. Юкмы кеше дип. Менә шуңа күрә әлхәмдүлилләh җәмәгать, бүген нинди әле сугыш барган вакытларда да хәрби операция, бөтен нәрсәләр эшли, төзелә. Кичә үзебезнең иң зур тарихи мәчетебез Мәрҗәнине рәис кабул итте. Рәис кабул итте, монсы дөрес эшләнмәсен, монсы дөрес эшләгән, монсын тагын да яхшыртырга кирәк дип, һәрбер әйберне карап,
республика жетекшісі. Аның бит җәмәгать ашасы мәктәпләре дә күп, больницалары да күп, башка эшләре дә күп. Ә бит бөтен эшен ташлап, ул килә мәчетләрне карый. Әлхәмдүлилләh безнең белән намаз укый. Бүген русчасы булмады, чөнки өлгермәдем. ДРКБ ишек алдында шундый матур мәчет ачтык. Бер ел эчендә үзебезнең сәүдәгәр егетләре АПМ җыештырып бөтенесендә Ассоциация предпринимателей мусульман России. Бер ел эчендә шундый матур итеп мәчет салып куйдылар. Әлхәмдүлилләh. Шунда килеп намаз укып, дуга кылып безнең җитәкчеләребез тора. Элекләре дә шунда, хәзергеләре дә шунда, әлхәмдүлилләh. Күпме министрлар, ул бит җәмәгать әти килеп политиканы күрсәткәч, малайлар да шул политикага борыла. Тегесе җитәкче дуга кылгач, аның кырында торган динсезе дә битен сыпыра башлый. Нәрсә эшлисең? Ул бит гыйззәт. Гыйззәт. Күпме республикаларда еллар буе Россиядә, үзебезнең Россиядә бар әле шундый җирләр, мәчеткә урын ала алмыйча йөриләр. Әлхәмдүлилләh, бездә андый бернинди проблемабыз юк. Бүген инде 90-га якын мәчетебез бар, Казаныбызда гына. Шуңа күрә Пәйгамбәребез саллаллаһу алейхи ва саллям нәрсә диде? Мән ла яшкурун нас ла яшкуруллаһ диде. Кешеләргә рәхмәт әйтә белмәгән Аллаһка да рәхмәт әйтә белмәс диде. Шуңа күрә без ирәнник кешеләргә рәхмәтле булырга. Безгә хезмәт итүчеләргә рәхмәтле булырга. Әлхәмдүлилләh, бүген без нинди матур тормышта яшибез. Ә без шушы иминлектә яшәсен өчен егетләребез бүген окопта яталар. Бүген без шерстяной, чиста коверларда, чип-чиста җылы сулар белән тәһарәт алып утырабыз. Безнең күпме мөселман егетләребез бүген шунда пычракта, созда качып-посып тизрәк дрон килеп төшмәсен дип намаз укыйлар. Әлхәмдүлилләh, үзебезнең егетләребез китте. Һәм узган атнада, на той неделе, Ирек хәзрәт объявлял сбор нашим братьям, чтобы купить им машину, отправить на СВО. Это наши братья. И мы с ними созваниваемся, мы с ними на связи. И они просто просят нас, вот имам, собери братьев, пусть они соберут нам на одну Ниву, потому что нам нужно вывозить раненых. Это наши братья, такие же братья. Иншаллах, завтра они вернутся к нам, мы будем с ними общаться. Вот как мы в глаза будем смотреть им, если мы даже одну бушную Ниву не можем собрать. Альхамдулиллах, около 300 тысяч собрали. Еще 200 надо собрать. Я со своей семьи дам. Я просто в поездке был, не успел еще. Вот. Я со своей семьи дам. Вот, дорогие братья, еще 200 тысяч. Это нашим братьям, которые после ранений надо их вывозить. Специально длинную Ниву они попросили. Поэтому это их труд. Они сегодня трудятся там, на границе, и уже за границей. Поэтому, дорогие братья, это наша обязанность, это наша благодарность им. Они же не говорят, а что вы там на шерстяных коврах намазы читаете, давайте все к нам. Они говорят, просто отправьте бэушную машину, помогите нам вывозить наших раненых. Альхамдулиллах, есть братья, которые день и ночь собирают им халяльные пайки, сухпайки, чтобы они халяльно ели, потому что воевать без мяса, а они, вот братья, которые видят войну, они говорят, ни разу за сколько лет еще ни один раз харам не кушали. А им же надо мясо кушать. Вот поэтому мы их должны поддерживать. Нам да ящик койдак, вот давайте 200, я же не себе прошу. Я сам дам, иншаллах. Кто-то, если думает, хазрат только, наверное, просит. Это наша честь, дорогие братья, это наша обязанность. Вот. Поэтому мы должны за них дуга делать. Аларга дуга кылырга тиешбез. Үзебезнең шушы иминлек өчен. Күпме егетләребезне алып кайттылар, хатыннары тол калды, балалары ятим калды. Ул бит хөкүмәт биргән акча белән генә әтине алыштырып булмый. Шуңа күрә ул әйберләр турында да без уйланырга тиеш. Шулай ук җәмәгать, менә инде башладык, әкрен генә эшебезне, мәетханәбезне төзи башлыйбыз. Иншалла, бик матур 5-6 варианттан соң без инде шушы бер вариантка тукталдык. Шәһәрнең иң уңайлы, әгәр инде мәетханә турында шулай әйтеп булса, инде иң матур отель кебек, менә мәчетебез ничек матур, шундый уңайлы мәетханә булачак. Безнең максатыбыз яңа елга без ел бетүгә түбәне ябып, тәрәзәне куярга тиеш. Это наша обязанность. Вот яңа елга түбә ябылган булырга тиеш, тәрәзә куелган булырга тиеш. Иншалла.
Аннарысын көннәр җылыткач, без аны тиз генә штукатур итеп, инде киләсе җәйдә мотор итеп ачып, инде сафка бастырып җибәрергә кирәк. Тизрәк, чөнки аннан соң әле безнең тагын төзис әйберләребез, тагын эшлисе эшләребез күп. Шуңа күрә кемнәр инде өлеш кертте, Алланың рәхмәте яусын, счетка җибәрергә, бетон өчен түләргәме, кемдер техниканда, краны да кирәк, башкасы да кирәк, бергәләп җәмәгать. Бергәләп, чөнки бу безнең хезмәтебез, бу безнең өчен. Үзебезнең вафат булгач, шундый хөрмәтле җирдән менә шулай җомга намазы белән безне озатсалар, бу бик зур бәхет. Шуңа күрә иншалла без мәетханәне тиз арада төзеп бетерергә тиешбез. Анда инде смета буенча 30 миллион тирәсе Аллаһ безгә ярдәменнән ташламасын иншалла. Һәм инде менә шулай бердәм булып, иншалла яшәгән җиребездә хезмәт итеп, Аллаһка шөкер итеп, бер Аллаһка гыйбадәт кылып, иншалла яшәргә Раббым насыйп итсен. Киләчәктә тагын да динебезгә, милләтебезгә, халкыбызга тагын да хәерле эшләрдә Аллаһ безне берләштерсен. Аллаһ җәмәгатебезгә бәрәкәт бирсен, фитнәләрдән сакласын, низаклардан сакласын. Һәм инде анда барган сугышлар инде бу җирләргә дә килмәсен. Аллаһ сакласын, инде егетләребез тизрәк исән-сау әйләнеп кайтсыннар иде. Баракаллаһу лана ва лакум фил Qur'анил азим ва нафa'ана бил аяти ва зикрил хаким. Иннаху хувал гафурур рахим.